60 ел элек Кыяшлы Таджикистан Республикасының Гиссар районы Шептура поселогында ишле гаиләдә 4нче бала булып, якты дөньяга Ягудин Равил Алимжан улы аваз сала. Язмыш җилләре аны Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына алып килә. Тамырлары белән бу яктан чыккан егет булса да, үз тормышын ул төптән үк үзе барларга керешә. Бүгенге бийеклектән карасаң, инде бергә без күргән авырлыклар артта калды, дип яза башлаган әлеге котлау сәламен сөекле тормыш иптәше Фәзилә Камил кызы, уллары Илдар, Далер һәм кызы Әлфинә. 1989 елда зур мәхәббәт хисләре татып, без гаиләбезне кырып җибәрдек. Рус халкы әйткәнчә, тормыш кыру кыр аркылы үтү түгел дигәндәй, без дә алдыбызда киртәләрне күп очраттык. Равилның тырыш, уңган, акыллы, алга таба төпле карашлы булу сәбәпле без барысында җиңеп чыктык. Балалар әкренләп үсеп җиттеләр. Улларыбыз икесе дә югары белем алып, бүгенге көндә илебез алдында кирәкле һәм үз урыннарын тапкан кешеләргә әверелделәр. Илдарыбыз әтисенең хыялын тормышка ашырып, хәрби хезмәткәр буларак эшли. Далерыбыз үз алдына эшмәкәрлек алып бара. Аларга икесенә дә әтиләре олы терәк, таяныч, зур үрнәк булды. Анардан барлык яхшы сыйфатларны гына туплап, бүгенге көндә яшәп киләләр улларыбыз. Дөрес, үзебездән еракларда булсалар да, мөмкинлекләре чыккан сайын туган өйгә кайтып, әтиләренә ярдәмгә ашыгалар. Әтиләренең ярдәмчеләре булу бүгенге көндә бик мөһим. Чөнки Равилем зур эш белән кайный. Авылның язмышы анда яшәүче кешеләргә барып тоташа диләр. Чыннан да, уйлый калсаң, ул шулай. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләргә сыкланмый мөмкин түгел. Көне-төне диярлек, яңгырда да, кышкы бураннарда да алар үз хезмәтләрен намуслы башкаручы һөнәр ияләре. Ел артыннан еллар узган сайын авыл хуҗалыгы, терлекчелек һәм кыр эшләре белән шөгыльләнүнең күләмен арттыра барып, бүген инде сөекле тормыш иптәшем олы хәрефтән фермерлар, эшмәкәрләр санында. Кирушкина авылында урнашкан хуҗалыгында эре терлек, сарыклар, атлар да тотып, иген чәчеп, урып, ул авыл халкын эш белән тәэмин итеп олы хезмәт куя. Аның армаган көне дә юктыр мөгаен, әмма ул үз эшеннән ләззәт ала. Шулай булгач, аның эшен югарыдан да күреп олы бәялиләр. Күп тапкыр почет грамоталары, рәхмәт хатлары, беренчелек кубоклары, губернатор тарафыннан махсус машина бүләге дә тапшырылды аңа. Әмма аның өчен иң олы бәяләү ул авыл халкының олы укыган рәхмәтләре. Чөнки кадерлем иҗтимагый эштән дә читтә тормый. Авыл старостасы вазифаларын башкарып, һәр даим ярдәм сорап килгән кешеләрне кире борып җибәрми. Киресенчә, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Шуңадыр аны авылда үз кешебез дип йөртәләр. Бүгенге көндә инде аның хуҗалыгы тагы да артып, җир күләме дә, терлек саны да артып, ул туктамый алга карап эш итә. Шуңа да без аның янәшәсендә ярдәмчеләр булырга тырышабыз. Уллары эшләтә, без кызы белән, сүз белән, рухи яктан аңа көч бирәбез. Әлфинәсе өчен дә ул үлеп яратып хезмәт сөрә. Әтием дип кенә эндәшкән кечкенә кызы аның бары яшәү мәгънәсенә әверелде. Аллага шөкер, тормышыбыз бөтен, өй эшебез якты һәм җылы. Моның өчен күп куйган тырышлыгың, безгә биргән мәхәббәтең өчен рәхмәт сиңа, кадерлебез. Алда да, татулыкта, хөрмәт һәм мәхәббәттә яшәргә язсын. Арабызга ят кеше сүзе, кеше күзе кермәсен. Балаларыбызны башлы күзле итеп, алда оныклар күрү бәхетенә дә ирешик. Без сине бик яратабыз. Хак Тәгалә язмышларны төрлесен төрле итә. Кемдер бик аз яши икән, кемдер йөзләргә җитә. Кайберәүгә таулар кадәр бәхетләр насыйп була, кайсысы кайгыларга, хәсрәтләргә тап була. Бүген юбилеең көнне без сиңа сокланабыз. Шөкер Алла, тырыш язмыш үтә дип уйланабыз. Харамнардан ерак торып, хәләл малыңны җыйдың, үз гаиләңнең чын башлыгы, чын көтүчесе булдың. Балаларың сөенешеп, кунакларга киләләр, әтиебез диеп кенә горурланып китәләр. Теләгебез озак кына шулай бәхетле яшә. Бар якыннар булсын әле синең белән янәшә.
hürmetli Ravil Alimjanoviç, юбилейгіз hürmetine qabat sizning için jir yangırı rahatlanıp tinglayganlar. Bik tiz ütse de aşıkmıyık ılgayırga Vakit mizgildey uza Akşap ağım sularga Ütme gümmen uzama vakit uzama Biz biteri yaşat duymagan Gürülep yaşar şarkılar Allah elle uzmagan Tik vakitlarga qaramay gitme yürek yaşlıktan Көңіл битол şarkıştay Сөйюден мәхәбәттен Ütme gümmen uzma vakit uzma Biz biter yaşat duymagan Gürülep yaşar şarkılar Allah elle uzmagan Ömürler bik tiz ütse de aşıkmıyık ılgayırga Vakit mizgildey uza Akşap ağım sularga Ütme